Исәннәрмесез, кадерле дуслар! Хәерле кич, кадерле дуслар! Һәм инде башлап җибәрәбез. Яңа сезон, икенче этап. Әйдә шаяр Татар КВН лигасы! Икенче этапның беренче өлешендә командалар белән танышып китик. Көрәшчеләр җыелма командасы, культурный центр имени Якова Емельянова. Кунаклар Пенза шәһәреннән исемсез КВН командасы. Яңа Шишмә 5 Excel. Казан дәүләт аграр университеты, Алабута КВН командасы. Һәм инде бойлар собасы, Соба егетләре. Безнең кагыйдәләр бик гади. Бу 5 командадан берсе генә төшеп кала. Дүртесе 3нче этапка чыгарга тиеш. Анда чыгар өчен 5 елмая торган смайлик җыярга кирәк. Җыярга, дуслар, чөнки бүген безнең 2 бәйге: сәламләү һәм импровизация. Кем моны хәл итә? Жюри әгъзалары. Алкышлыйк. Ток одному тапшыруында җиңеп кайткан егет. Татар халкының пиар менеджеры. Беренче татар Instagram блогер. Татар малай Ринат Галиахметов. Бизнесмен. Ул ит сатудан башлады. Аннары төнге клуб, бахиллар сатты, тагын нәрсәдер. Хәзер яулыклар сата. Сакал үстерде. Дөрес юл белән барасың, брат. Салават Миниханов. ТНТ телеканалында Золото Геленджика тапшыруында җиңеп кайткан кызыбыз. Актриса, певица, студентка, комсомолка булыр иде, коммунизм калса. Ну, алтынны хөкүмәткә бирәсе булыр иде. Гөлназ Батталова, каршы алабыз. Мөнир быел яңа ел корпоративларын Чаллыда алып бара икән. Бу өчен барлык бит, әйме? Дуслар, Казан, Татарстан, корпоративларда быел рәхәтләнеп ял итегез. Мөнир изолирован. Дуслар, каршы алабыз. Мөнир Рахмаев. Татар эстрадасының йолдызы. Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты, нәфис сүз остасы, шоумен, ТНВ каналының иң елмая торган смайлиги Җавит абый Шакиров. Жюриләрнең кәефләре бик шәп. Зал, ничек кәефләр? Командалар, без булдырабыз! Командаларга бик зур рәхмәт, без сезне сәхнә артына озатабыз. Әзерләнә торыгыз. Әйдә шаярт Татар КВН лигасының оештыручылары. Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы. Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Татарстан Республикасының ШТК оешмасы. Һәм инде әлбәттә яңа гасыр телерадио компаниясы. Бик зур рәхмәт.
Бірінші команда әзір. Біз барыбыз да әзір. Қаршы алабыз. Крәшіннер жиылма командасы. Крәшіннәр жиылма командасы, сәлем! Арулармысыз? Сіз әйдә шояртта не үшін қатнашасыз? Біз өзімізді көрсәтір үшін, Крәшін халқын көрсәтір үшін, һәм инде әлбәттә жиңу яулар үшін. Яхшы. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләре безне Яков Миньянов исемендә культура үзәге директоры Белоусова Людмила Даниловнаға белдерәбез. Рәхмәт. Димәк, сез әзерме? Әзер! Алайса алга, сәхнә сезнеке! Кичә кайттым мин авылга, яраткан әби бабам янына. Миңа әйтәләр: "Ака, а как поднять бабла?" Братан, кара. Әбием, мин сине шунды яратам, шунды яратам. Ну все, акша булды. Уеннан соң таксида кайтабыз. Әйдә шаярт, икенче этап, тулы состав. Алло, қақасымыздың? Мені бит қазір Агдеев өзіне аниматор болып ішкі алды. КВН-нан соң бакетта жюрилерні развлекайтам. Доңғыз киімінде ме? Доңғыз киімінде, доңғыз шашлығы білен, доңғыз қияфетіне жеткенше. Тіләсі нәрсе сөйлемейінді. Құрметлі журилар отыра. Үрнәк ал. Синең хисләр зәңгәр томан. Нишек? Атказанған исемен беріп буламы меңа? Ике тапқыр сақтая шығып, бір тапқыр баш еңе. Кем білерсің сен атқазанға? Мирановқа берділер бейт әлі. Лия, қарал, сен бит татар қызы, сен біздің Крәшіннәр командасына нешек келіп ләктің әлі? Әлде шундай большайлар бар, не болса да бізге. Егітлер, сіз вообще хам. Вообще-то, мен сіздің командаға Жәуит абай білән фотоға түсіріші келіп, исенсіз Жәуит абай. Сіздің білән фотоға түшсем бұла ма? Жәуит, не хал бұ? Аппақ болып біткен инде шәшләріңдә, ойларыңда һаман яшь қызлар. Ләкин шуны білсін, минем Жәуиткәем, минем бүтін жердә күзім бар. Ой, Жәуит абый, күзләр күп икән. Оннан суд төшербез әле, ярый ма? Keyifler көтерінке. Хыяларым шынға аша башлады бит әлі. Газпром мы? Әйді шаяр! Китәк! Сириннәріне көрдім, сені махаббат кәтірдім, сирин шешкәләр. Күз алдығызға кетірігіз, күтуде болған қал. Әйдегіз, келігіз, қарағыз көпме? Әйдегіз, менің білін. Нәрсе болды бұл? Бұл бет Алсу Фазлыева, татар эстрада артистларын әнәлға алып кіріп кетті. Сириннәріне көрдім, сені махаббат кәтірдім. Көбігіз біләсіздір, Салават Фатхадиновның үйінде мал туарлары бик көп. Көз алдына кетірігіз, Салават абайның мини-фермасында. Бұл менің бигебот, күні түні ашай, энергичный, кажа кебек сикірі. Бірер сағат ашамасақ, не бола, Винарис, не бола, Мына білсе менің павлин, бестолковый животное. Ни балака, ни шести, елтыр келіп тек ерейді жұрда. Мұнсының исімі бар мұсың енді? Бар, Элвин. Салават абай, 15 минуттан татар жыр башына бетінде 20 гізіне мешайт етіп шығып кетіңіз гримеркадан. Сириннәріне көрдім, сені махаббат кәтірдім, сирин шешкәләр. Көз алдығызға кетірігіз, Римма Никитина стадион жиған. Мои хорошие зажан, вместе мы силам не стяган! Зенит белән Рубин уйыны тоткарлана.
Алып атыңыз bu kızı stadiondan. Sirinlerine koydum, seni muhabbet getirdim, sirin şeşkeler. Hürmetli jüri ягзалары, biz әйдәп шаяртка яңа алып барыш тәкъдим итәбез. Каршы алыгыз, безнең Дима! Дима түгел, Дмитрий Нагиев. Цыц, сынки, нихаят, Дмитрий Нагиев на ТНВ яңа ғасыр. Хәзер минем икона Эрнст түгел, Аминов. Мен моны курыкмыйча әйтәм, потому что беләм, Эрнст точно ТНВ-ны карамаячак. Кичә миңа шалтыраттылар Пестриченко компаниясыннан. Хотели меня забронировать банкетка. Мен әйтәм, сіз телердегіз мәлі. Птичий грипп вакытында да моның хәтле не разорялись битсез дим. Так, Вадим, Татарстанда әйбәт алып баручы булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нигендә Дима бай гел алкышлар дип кычкырырга кирәк. Ошалел, что ли, сынок? Нинди алкашлар? Без булдырабыз диергә кирәк Татарстанда. Что происходит? Хватит меня теребонькать. Мансу тагын нәрсә булды яма? Нигә әйтәм бит Алсу Фазлыева җыен артистларны НЛга ташый дип. Sirinlerine koydum, seni muhabbet getirdim. Хөрмәтле дуслар, әйтәләр бит мишәләр татарның каймагы дип. Ә керәшеннәр рассолы. Нигә алай? Без авыр шакта кирәк. Перепис вакытында. Көрәшеннәр. Сәхнәдә Үргә басып торабыз. Буңа кадәр без булмадык танаш. Һәркемнең үз тормышы үз юлы иде. Вадим студент, Лёха бизнесмен инде, Ли Рифатта, бэк вокалда, ә мин алып баручы инде шунда. Керәшеннәр, әйдәгез бергә бу сәхнәне җимерергә. Яр берләштерде, елатты һәм көлдерде. Керәшеннәр һәр чак алга, яңа үрләр яуларга. Сезнең белән Керәшеннәр җыелма командасы булды. Рәхмәт! Керәшеннәр җыелма командасы. Бөтен игътибары жюри әгъзаларына нинди нәтиҗә куябыз бу чыгышка? Салават елмая, Мөнир елмая, барысы да елмая торгасмайлар. Котлыйбыз сезне, әфәрин. Берничә сүз, кемнең әйтәсе килә? Керәшеннәр турында ошадымы Җавит абый? Ушады, жігітлер молодцы. Bir gene нәрсәгә үкенеп отырам, күршем генә бүген сораган ик, гел татарлар керәшеннәр булса гына барам дигәне, их килмәде, чакрасы калган икән, белмәдем үзем дә. Афарин, супер, шулай бит хөрмәтле тамашачылар. Кызык, мәзәк, барсы да кыска, барсы да аңлашыла. Афарин, рахмат. Рәхмәт. Керәшеннәр, алкышлар. Алкышлар. Озатабыз. Давам итәбез. Пенза шәһәре исемсез КВН командасы. Әйдәгез каршы алыйк. Исемсез КВН командасы, сәлам. Салям. Сез әйдә шаяртта ни өчен катнашасыз? Biz хотим прошла Пензенский город, Пенза. Яхшы, рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Пензенский государственный аграрный университет. В отдельности нашему ректору Кухареву Олегу Николаевичу. Әйбәт, җиңергә әзерме? Әзер. Алайсам алга, сәхнәгә! Җиләкле җәйләренең оныта алмас.
Kayını yemen Dünyanın irinlerini de kayını jilet demen Исәнмесез, кадерле дуслар, хәерле кич Казан! Салям, кызлар кемегитлер. Без Казанда икенче тапкыр. И чувствуем, что последний. Юк инде. Ник без инде сезонга чыктык. Конечно, шектик. Айда шәрткә кирәк федеральный уровень. Тукта. Әлдә бит Мәскәү командасы бар. Опа, шунда безнеке шансы азайды. Ярый, Мишина должен попробовать. И снова седая ночь. Юк, брат. Бу вот Казан. Монда болай эшләмиләр. Әле артыннан кабатла. Туган якка йөк тотамы. Аңладың? Без Казанда икенче тапкыр. Вот Равиль, әт миңа, ни монда Казанда бар, что бездә Пензада монда юк? Ну, монда көп мәчетләр. Пензада 3. И бер муа Анатолий. Әлдә Казан белән Пензаныкы тагын бер охшашлыгы бар. Аларны урта елга бүлә. Вот сездә монда бер ягында шәһәр, икенче ягында шәһәр. Бездә бер ягында шәһәр, икенче ягында крапивник. Анда әлдә кешеләр дә яши. Без представлять итәбез аграрный университет Пензы. Ә син беләсеңме, что Казанда кем сельхоз выпускнигы ул зур кеше булып чыга? А бездә кимсельхоз выпускники дипломова. Әйдә, әле без жюри белән лучше танышыйк. Вот Расул Миниханов. Салават Миниханов бик кумыс ярата. Блин, вот и китердик пензенский кумыс. Тра-та-та-та-ра-та-та-та-та. Наивкуснейший, наилучший пензенский кумыс. Только в магазинах Пензы. Яндау траптора Гульнас апа. Гульнас апа, ә без беләбез, что сез программада жеңдегез Золотой Геленджика, ә сез беләсез манда Тимур Родригес ведущий, а ул Пензадан. Без тоже Пензадан. Аңлашылдыгызмы? Ярый, бу сезгә. Ярый әле, айда, наверное, с козырей пойдем. Нәрсе? Ну, танец. Тукта, начальник звонит ите. Да решат абы. Сіз келдегесме? Яры играм. Салам, Рома. Исәнмесез, начальник абый? Ну, не хәл сездә, ничек сезгә Казан? Яхшы, бик, шәп. Конечно, именно поэтому мин монда торам. Вот шул. Сез монда торасыз, ә без Пензадан да терпим. Яры инде, мин моннан сезгә булышам. Ничек соң сез безгә булышасыз? Сез безгә акча да бирмәдегез. Мин поддерживать итәм. Пенза алга. Иху! Безгә мондый поддержка кирәкми. Яры, келәм бу бит КВН. Мин жюри белән договорился. Җәвит абага с Баку ясыз. Ул сезне финалга ала, миңа акча бирә. Ну, будет брос несправедливо, драк. Юк, весь инде справедливо. Финалда тагын булса кем белән договоримся. Ярый, Равиль, вес саңгарды инде, что син начальник түгел, бездә юктыр, син просто переоделся. Сез шундай умный бар, мин в шоке. Ну, шуны белән алай безнеке выступление дама бетте. Көрәшер булса курса четвертьфинале. Сезне белән иде команда из Пензы исемсез. Зур рәхмәт. Пенза шәһәре исемсез командасы жюри әгъзаларына барлык игътибар. Мөнир, Ринат елмаялар, Гөлнас елмая, Җавит абый елмая һәм Салават Миниханов моңсу смайл куйды. Пенза шәһәре менә шулай итеп Салават турында шаярмагыз бүтән. Салават, нәрсә булды?
Ну, менә беренче команда белән чыгыштырганда инде, әлбәттә, әзрәк елмайдык без чыннан да. Дөресен күрсәттем, ничек хис иттем, шулай күрсәттем. Миңа бик ошады, бу менә шундый стильдә эшләсеннәр. Әйбәт. Ну, прикольный стиль. Рәхмәт бик зур, Мөнир. Егетләр, менә шундый нәтиҗә, кайгырмагыз, безнең импровизация бар әле. Шуңа күрә, әйдәгез алкышлар белән озатабыз Пенза шәһәрен. Они в моем стиле общаются. Рахмәт әйе. Яңа Шишмә 5XL командасы каршы алабыз. 5XL КВН командасы, сәлам! Сәлем! Сіз әйдә шаяртта ни өчен катнашасыз? Татар КВН-на безнең кебек фактурный кызлар җитми. Менә бит нинди кызык җавап. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Biz үзебезнең рәхмәтләребезне Яңа Шишмә җитәкчелегенә һәм үзебезнең мәдәният бүлегенә. Әйбәт. 5XL, сез җиңәргә әзерме? Әзер! Алайса, алга кыздырыгыз сәхнәне! Тагын килдек Казанга, әйдә шаярт уйнарга. Насыйп булса иде дуслар финалга да узарга. Яңа Шишмә яңгала, сайларга сезгә кала. Фактурный кызларны күргәч кемсең битараф кала. Ашаган малда өмет бар, шуны беләсезме? Әйе шул. Шуны беләсезме? Яхшы кеше мул була, дуслар килешәсезме? Яхшы кеше мул була, дуслар килешәсезме? Айгел, тукташаңнан! Яппа үзеңә Гөлфания, халык белән исәнләшергә кирәк. Үзегез ни хәлләрдә? Исән. Сау. Таза, Яңа Шишмәдән 5XL командасы! Яңа Шишмәдән! Кызлар, жюригә күз салыгыз әле. Алар минем холодильник сыман. Җәвит, гел холодец кебек. Гел хәрәкәттә. Салаватул лимон. Аның йөзе җырлаганда нинди генә кыяфәткә керми. Татар малай, нәк холодильникка куйган ашыган камыр кебек. Бер кабара, бер кишерәя. Гөлназ, кара икра, яңа ел алдыннан гына күренеп ала. Мөнир Рахмаев, ул шампан шәрәбе. Шундый ук шыма һәм теләсә кайсы вакытта пробка сочып чыгарга мөмкин. Кызлар, мин быел Кышлавайга хат язмадым. Ник? Кар кызына яздым. Хатын-кызны аңлар әле. Мин барыбер Кыш бабайга яздым. Калын кышыйлык һәм нечкә бил сорадым. Былтыргы кебек бутамаса гына ярар иде. Салават Рейсович, исегездәме? Төшерсәм шушы командадан бер-ике кызны мин үземнең клипка алыр. Без сезнең эшне җиңеләйтеп, үзебез клипны төшереп килдек. Сездекеннән яхшырак килеп чыкса, ачуланмассыз инде. Без әле тырышмадык та. Bulsa dağlar yanarsın. Sen şu dağlarda şumpan bulup yanarsın. İkazı tarfestinin orası. Tek yaratu kolsan. Minsiz olsan tüner yutar sine. Unutma mine.
Салават, хәзер без сезне яңа чишмәгә үзебезнең клип төшерергә чакырабыз. Кая? Яңа чишмәгә! Яңа шишмә, бишексел. Салават сразу, елмая, әлбәттә. Гүлназ елмая, Ренат елмая, Мөнир елмая, Җавит абый, барысы да. Елмая торган смайлар, котлыйбыз сезне, кызлар. Афарин. Берничә сүз әйтсәгез инде, егетләр, кызлар. Так. Җавит абый. Кызлар, менә сезнең команданың әйдә шаяртта булуы үзе зур бәйрәм. Дөрес бит? Сезнең сәхнәгә чыгуыгыз менә шушы төрле калибрдагы кызларның чыгып басуы менә күләсе килә, шаярасы килә. Үзегез дә шундый. Рәхмәт. Ә мин үткән КВНда да әйткән идем. Менә экран белән эшләргә кирәк дип. Экранны күбрәк җәлеп итәргә кирәк. Менә бит матур моментлар бар. Зур итеп рәхмәт. Салават. Шатланып утыра. Елмаю смайлы куя. Мин дә шулай. Афарин! Браво, браво. Булды. Салават, әйт инде берәр сүз. Да, кызлар, сіз просто супер. Сіз де менің подписчикларымды ярты. Чөнки теге КВНдән соң, уеннан соң мен кызлар белән фотога төшкән идем. Онда меңләгән лайклар җыйдылар кызлар. Сіз просто супер. Бик зур рәхмәт сезгә мошы эмоцияларыгыз өчен. Рәхмәт. Мәңге онытмый Салават бу уенны. Кызлар, бик зур рәхмәт сезгә. Озатабыз импровизацияга кадәр. Давам итәбез. Киләсе команда әзер. Казан дәүләт аграр университеты Алабута командасы. Алабута КВН командасы, сәлем! Сәлем! Сіз әйдә шаяртта ни өчен катнашасыз? Без әйдә шаяртта кешене татар шәкелдертер өчен катнашабыз. Әйбәт, рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсегез килә? Анас Аминовичка һәм Роберт Тимирхановичка и Әкәмәт шоуга рәхмәтләребезне белдерәбез. Яхшы, сез әзерме? Әзер! Уңышлар сезгә, алга! Сәлем, сезнең алдыгызда Казан дәүләт аграр университетының Алабута КВН командасы. Дуслар, беләсезме, ничек карантин татар йолдызларына тәэсир итте? Ландыш Нигъмәтҗанова, 4-нче бала. Гүзәл Уразова, 4-нче бала. Татар малайы 4-нче иягә күренә башлады. Хәзер инде безнең төркемебез белән таныштырып китим. Бу Аделина. Ул чын аграр кешесе. Аны хәтта кәбестә арасында тапканнар. Юк, мин хәзер шаяртмыйм. Ул көнне акушерның башы киткән, йөгереп чыккан бакчага, баскан алтын акчага. Дәвамын үзегез дә беләсез инде. Нәрсә сөйлисез сез? Монда аграрныйны мактарга кирәк. Беләсезме? Аграрный коррупция буенча соңгы урында бара. Чөнки уголовный кодекста сарык буту турында бер нәрсә дә әйтелмәгән. Әбу Кәрим, ул бик деловой егет. Алло, акция буенча нәрсә анда? Ике кол алсаң, өченче бушка? Алайса? Алло, акция буенча нәрсә микән? Әйтәм бит, бик деловой малай. Нәрсә сөйлисез сез? Монда андый әйберләр күрсәтергә ярамый. Килешәм, ярамый. Ләкин бер проблема бар. Нинди? Без күрсәттек инде. Мин сезне хәзер камерага төшереп, ректорга күрсәтәм. Нәрсәгә безне булай да 5 камера видеога төшерә? Ректор гына түгел, бөтен республика күрер. Аминов шулай булсын. Каян күрсәтәләр? ТНВ-дан. Соң ТНВ ул бит иң аграрный канал. Әйдәгез алайса, күрсәтик тизрәк. Маньяк авылдаш. Мә, әниң җибәрде. Рәхмәт. Пычакны аннары кертелмен, яме? Ярар. Күз алдыгызга китерегез, аграрныйда экзамен. Тартыгыз.
гаиләдә булган хәл. Матурым, мин иртәгә командировкага китәм. Менә бу духи минем турында искә алырга булышыр. Перегар. Ничек Алла бабай аграрныйны яраткан? О, нинди зур бина. КФУ булыр. Ә бу? Энерго. О, тирискә төшеп китте. Ярар, аграрный булсын. Хөрмәтле жюри әгъзалары, теге юлы 3 смайлик куеп, төркемнән 2 кешене алып батырга туры килде. Бу юлы 5 смайлик куегыз әле, пожалуйста. Без сарык бутында алып килдек. Алабута КВН командасы. Рәхмәт. Алабута КВН командасы. Алкышлык. Казан шәһәре. Һәм инде жюри әгъзалары Салават Моңсу, Ренат Елмая, Мөнир Елмая, Гөлназ шулай ук Моңсу Смайл һәм Җавит абый. Икесе Елмая, икесе Моңсу. Җавит абый шулай ук Елмая. Егетләр, кызлар, гафу итегез, инде миңа әзрәк кенә җитмәде. Әмма алда тагын бит бер конкурс була һәм сез тагын да тырышырсыз дип өметләнәм. Мин сезнең өчен җан атам. Әйдәгез. Рәхмәт, Гөлназ. Рәхмәт, Алабута командасы. Без сезне сәхнә артына озатабыз. Дәвам итәбез, дуслар. Тагын бер команда калды безнең. Ул да булса Байлар собасы, Соба егетләре. Каршы алыгыз. Соба егетләре КВН командасы. Сәлам. Сәннәрмесез? Сез әйдә шаяртта ни өчен катнашасыз? Без шаяртырга яратабыз. Как говорится, халыкның кайфын яхшыртабыз. Шәп, рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Беренче рәхмәтебезне безнең район главасы Миниханов Раис Нургалиевичка әйтәсебез килә. Ә икенчесе безнең директор көллияте Закирҗан Миңнулловичка. Яхшы. Егетләр, сез сәхнәне кыздырырга әзерме? Әзер! Алга! Уңышлар сезгә! Салям, ТНТ. Я Гульназ Баталова, певица, актриса, представляю Казань и родной Татарстан. А свой выигрыш я потрачу на крутой сольный концерт. Сердце мое мягкое, золотая джиджа. Һәрбер сольный концертта мощный подтанцовка була. Так, нәрсә булды бу? Бу вообще-то TikTok. TikTok. Хәерле кич, дуслар. Сәхнәдә Собалар. Бездә бик күп яңалыклар бар. Быел Собада Сбербанк бүлеге ачылды. Аңлаганча эшсез калмыйбыз. Haller tigirler ise sallarına basın, keyifler içecek, sesler sınavıyla, hayırlı kişiler. Söndürünce telefonunu. Oyun бар abi. Теге ананы сабага беренче партия Спутник V вакцинасы кайтты. Без әлбәттә беренче чиратта сыерларны вакцинировать иттек. Берәрегезгә 300 говядина с антителами кирәк түгелме? Шалтыратыгыз. Минерек, категориза шо бисиде апарты. Оставь пожалуйста, категориза. Сөндіріне телефонны. Сен де сол группада отырасың. Туғаннар бит. Һәм беләсезме, күптән түгел стокатнама тапшыруында әйдә шаярт командасы катнашты. Һаманда бөек фикер әйтелде. Игътибар экранга. Ой, а можете на татарский перевести? Жизнь не сахар. Өмір ул шикәр түгел. Gucci bucket hat, Gucci bucket hat, yeah. Gucci bucket hat, Gucci bucket hat, yeah. Gucci bucket hat, Gucci bucket hat, yeah.
Молодец, Ромил. 2020 yılının devizini aytdı. Toylarda bu. Haman bu. Bu bir beyrim. Beyrimde jırlara gerek. Eyde jırlayın de. Kollejni bitiremin. Varsına eytem paka. Kütüde diplom kerak mi? Vakitim o'tdi yo'qqa. Aferin. Bu jırni Saban to'yida jırlarsın. Bu yıl Saban to'y bo'lmish. Вот именно. И вообще, бар, hazırlanib turg'iz. Do'stlar, biz baribizda bilamiz, nechik totarlar shay ishirga yoritalar. Aydagiz qarab o'tik hali. Totarlar da indi şey işkenden son sovlarsan da bula. Ahırdan soba gerbi turunda istoriya söylep gitesi kile. Burun zamanda, hazır soba ornaşkan jerde, zor şırşı üsken, ol bek motor bulgan. Шол шыршыны шапқанда бик көп шишкалар құйылған. Шол вақыттан собада бары тек шишкалар ғана яши. Әлеген сіздің қоршыда манқа шишкалар. Шығыш ясады. Бек зор, рахмет. Soba yigitleri, boylar sobası. Yılmayabız. Münir yılmaya, Javit abi yılmaya, barısı da yılmaya turgan smaylar. Kutluybыз sizni yigitler. Yigitler просто супер sizden шығышығыз. Mine нәрседер просто шықтылар, менің yılmayası келе. Мына bu эмоции, мимика, подложка, видео белән эшләү миңа калса просто менә 2, хәтта 3 смайлик күтәрәм мин сезгә. Молодцы егетләр, сезгә 5 балл. Зур рәхмәт, Ренат. Миңа монда бүген килер алдыннан Сабадан яздылар. Айратка кайнар сәлам әйтергә куштылар. Айрат, сен кайнар сәлам. Рәхмәт. Булдымы? Javit abi. Ушадығыз егіттер. Өткенінде де ушаған егіз, мына Салават дұрыс айтты, мимика. Мұнда көздер ойнарға тиіш, мұнда yüzге қарап күдірге мүмкіншілік бар. Шаңызға зор етіп рахмет. Оңышлар yoldaş болсын. Афарин ғана деп айтасы келе. Soba yigitleri, Gafarin, uzatабыз sizni sahne артына. Оқышлар берик, менә шулай иттереп, менә шундый нәтиҗәләр безнең 3 команда 5 смайл алды. Керәшеннәр, Яңа Шишмә һәм Соба, менә Пенза белән Алабута хәзер карыйбыз импровизациядә. Импровизация бәйгесе, барлык командаларны сәхнәгә чакырабыз. Импровизация бәйгесе шулай ук смайлар белән бәяләнә. Без йолдызларның, жюри әгъзаларының Инстаграмына кереп, ниндидер кызык фото сүрәтләрне табып, хәзер аларны экранда күрсәтәбез. Һәм инде командалар шул сүрәтләргә ниндидер кызык комментарийлар әйтергә тиеш. Импровизация бәйгесе. Һәм инде әйдәгез киттек. Беренче фотосурәт монда безнең Мөнир Рахмаев. Уйлыйбыз берничә секунд. Мөнир үзе инде уйлый башлады. Кайчан төшердем микән мин моны? Нишләп буралылар түгел? Корпоративлар биткәч, официант белән подрабатывать итә. Әйбәт.
Яхшы, иттереп башладык. Керәшеннәр. Ну, Мөнир, кыздыра беләң инде. Әйбәт. Яхшы булды бу. Мөнир кыздыра. Так, яңа шишмә. Мөнирнең күзләрендә бу хәтле мәхәббәтне хатыны хит күргәне бармы икән? Яхшы. Сарык быты тигел, конечно. Ну, тоже молодец. Бу булды Алабута безнең. Мунир абый, бездә Пензада бер яхшы ресторан бар. Кем эшләгегез кили? Пензага чакырдылар Мөнирне. Дәвам итәбез. Бүтән командалар әйттеләр. Икенче фотография. Ага, менә Гөлназ Батталова. Пенза. Качан снялась в передаче с Тимуром Родригезом. Менә шундый. Җавап яңа шишмә. Гөлназ Батталова алтын, 1 кило алтынны алганга кадәр. Менә шулай, шундый менә. Бик матур фото. Әйдә, Алабута. Менә бөтен алтыным цепочкага китте дә инде. Яхшы. Питрәштә птица фабрикасының әйбере түгелмесен? Керәшеннәр. Батталстар. Тагын бармы вариантлар? Әйдәгез дәвам итәбез. Һәм инде монда Җавит абый, Җавит Шакиров official. Так, Алабута. НЛ зарплатасы. Яхшы булды, керәшеннәр. Җавит абый, коронавирус вакытында артистларга да помощь бирделәрме әллә? Так, бишексел. Ашарга, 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 а. Яхшы булды. Так, керәшеннәр. Җавитем, ашаннан кайттыңмы? Молодец. Яхшы. Яхшы булды. Саба, әйдәгез. Җавит абый, коронавирус вакытында. Дәвам итәбез. Ага. Менә Салават Фатхетдиновның инстаграмы. Кар кызы белән кыш бабай. Аграрный әйбәт. Тагын нинди вариантлар бар? Салават абый. Пенза. Они подружились где-то под Пензой. Керәшеннәр. Менә шушы инде ул биде Павлин. Яңа шишмә. Салаватны барыбер кулга төшердем. Әйбәт, әйбәт. Саба, әйдәгез тагын бер вариант. Бу каядыр параллельный вселенныйда. Әйдәгез алкышлы командаларны менә шундый импровизация. Нинди җаваплар сезгә ошады, нинди командалар сезгә ошады. Хәзер әйдәгез смайликлар белән күрсәтик. Смайликларны күтәреп күрсәтәбез. Шулай ук сәламләү буенча барабыз. Керәшеннәр командасына нинди смайликлар күрсәтәсез? Ринат елмая, Җавит абый елмая, барысы да елмая торган смайликлар. Без котлыйбыз Керәшеннәр командасын. Алар безнең 3нче этапка чыктылар инде. Дәвам итәбез. Пенза командасы исемсез команда. Елмаябыз, елмаябыз. Һәм берсе мең су. 4 елмая торган смайл. Һәм инде суммада сезнең 8 елмая торган смайл. Хәзер дәвам итәбез. Яңа шишмә, бишексел импровизация. Барысы да елмая торган смайлар. Шулай ук яңа шишмә, без сезне котлыйбыз. Сезнең 10 смайл һәм инде сез 3нче этапка чыгасыз. Казан дәүләт аграр университеты Алабута КВН командасы. Нинди смайлар, елмаябыз, елмаябыз.
Жауит абый, сіздің қолығызда нинди смайл қойыр мекен Жауит абый? Шулай оқ елмая Жауит абый. 5 елмай тұрған смайлік, 3 смайл бұлған еді. Шулай оқ 8 елмай тұрған смайл, Пенза білен бірге боралар. Бойлар собасы, соба егітлері, нинди смайлар қоябыз. Шулай оқ барысы да елмай тұрған смайлар. Жюри ағзылары, сізге барлық иқтибар. Міне біздің 2 команда. Қойсысын, біз 3-ші этапқа олабыз. Жауит абый, Пенза исімсіз командасы. Олабута, Қозан, кімні олабыз? Бірсін гіне. Hürmetli jüri ағзалары, hürmetli oyuncularımız, mine en ağır moment şuşası. Barığız da evet. Birigizi de çürüp kaldırası kelmey. Emme de lakin mine biz indi bir kararga keldik. Ötken шығышlarında bu jigitlerge indi biz indi tanqitlep bir neçe söz aytkenik. Olar bu шығышlarında bolemini adirek motor шығыш jasadılar. Әлі cevapları da Eybet buldu, bana bu komentariyları şuna göre biz buna karar ettik, jigitlerini kaldırıga. Penzalar. Penza şehri 3-ші etapқа öte. Құтлыйбыз jigitler. Aferin, молодцы. Рахмет бек зур. Mine şunun bilen bizning Әйдә Шояртның 2-ші etapның 1-ші өліші ақырына yakınlaştı. Sağ bulunuz dostlar. Келесі ұшырашуларға қадар. Сау болыңыз. Опа!